Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләребез! Очрашу урыны Казан дигән тапшыруыбызны башлыйбыз. Бүген бездә кунакта Бөтендөнья татар конгрессының Казан җирле бүлеге җитәкчесе, Норлат якташлар җәмгыяте рәисе Фәрит Фәиз улы Мифтахов. Хәерле көн, Фәрит Фәизович! Исәнмесез. Бүгенге көндә татар тормышы, татар дөньясы дип әйткәндә, без аның, әлбәттә, башкаласы Казанны күз алдында тотабыз. Ә инде безнең Казанда халкыбыз, милләттәшләребез күп. Менә яңа гына Сабан туйларын гөрләтеп уздырып җибәрдек. Менә шушы Сабан туйлар оештырганда сезнең катнаш булдымы? Әлбәттә, Казан дигәндә, татар дигәндә, без инде безнең җитәкчеләрдән дә гомер буе ишетәбез, безнең татарлар өчен Мәккә, ул Казан. Әлбәттә, өлешебез дигәндә, без һәрбер кешенең, һәрбер татарның да, һәрбер гади кешенең дә үзенең менә бу бәйрәмнәрдә, бу тормышта үзенең өлешен керткәндә, аның горурлыгы татар, мин татар дигән шундый ният белән эшләргә тырышабыз. Чөнки без иҗтимагый рәвештә эшләгәндә генә шундый хисләр белән нәтиҗәсе булар дип уйлыйм. Фәрдүәч, менә сез Ташкентта узган Сабантуйда да катнаштыгыз. Аерма сизелдеме менә Казанда, Татарстанда узган Сабантуйлар белән? Ташкентта, Үзбәкстан башкаласында узган Сабантуй? Әлбәттә, анда аның һава торышлары да башкарак әзрәк булды. Бик матур, бик матур паркта оештырылган, бик матур безнең менә җырчылар да анда килделәр. Оештыру мәсьәләләре бик матур. Татарларның менә безнекеләре булганнары сизелә. Татарлар кая да актив инде, шулай бит? Әйе, алар бөтен җирдә актив. Аларның менә теге Үзбәкстанда яшәгән татарларның, аларның, минемчә, анда яшәүләренә алар шат менә бүгенге көнгә караганда. Бәйрәмдә дә, бөтен җирдә дә алар үзләрен анда яхшы хис итәләр. Фәрит Фәйзович, менә сез Кече Хаҗда булып кайттыгыз. Әйе, Аллага шөкер, мин инде уразаның, Рамазан аеның актык ун көнендә безгә бөтен дөнья ислам бизнес ассоциациясе белән бергә группа белән барырга Бер дә көтелмәгән хәл вакытта шулай безгә актык уңгә барырга насыйп булды. Без бик матур иттереп йөреп кайттык. Әлбәттә, анда без шул татарлар идек, татар группасы иде. Әлбәттә, аны көтелмәгән булгач, бигрәк тә ул. Аллаһ Тәгаләдән сорадык, безгә, дөньябызга, үзебезгә, милләтебезгә тынычлык булсын дип, әлбәттә, һәр көнне анда бигрәк тә миллионлаган кеше арасында йөргәндә, Ул бигрәк тә сизелә. Шуңа күрә аннан кайткач фикерләр дә, уйлар да үзгәрә, һәрбер кешенең дә шулай буладыр инде ул. Шуңа күрә аның, Алла теләсә, нәтиҗәсе үзем өчен дә, җәмгыять өчен дә булыр дип ышанып каласы килә. Бөтендөнья ислам бизнес ассоциациясе ның сез бер вәкиле. Әйе, бөтендөньяда эшләгән ислам бизнесының ассоциация дип аны без инде менә Идел буе округы буенча миңа тәкъдим булды, менә бергә иҗтимагый рәвештә шулай ук эшләргә. Ник дигәндә, чөнки безнең Идел буенда бөтен регионда, 14 регионда да бөтен татарлар эшли. Анда урта, кече бизнеста эшләгән татарлар, минем фикеремчә, мин Казан бүлеге Бөтендөнья татар конгрессы буларак, минем шулай ук башка төбәкләр белән, татарлар белән, инде бигрәк тә ул безнең монда теге әби-бабайлар гына түгел, анда чит төбәктә булган, эшли, эшләргә өйрәнгән, эшләре булган, алар да менә безнең шикелле татар дөньясында актив булсын дип, шундый теләкләр белән катнашасы килгән иде. Әлбәттә, без аларны менә яз көне мартта Бөтендөнья татар конгрессы составына кертеп, күбесен чакырдык, предпринимательләргә, менә әле дин әһелләренә дә шулай урыннар бирделәр. Без бик шат, алар килеп, татар дөньясын тагын да сизеп, аларның үзләренең яшәгән урыннарында алар ның финанс яктан да менә мил. Мәчетләр салу, мәдрәсәләргә. Әйе, һәм иҗтимагый эшләгән кешеләрне дә алар белән бергә булуларны шундый теләктә. Чөнки кеше ул теге бизнес белән генә шөгыльләнгәндә, ул теге үзенең милләтен дә, дөньясын да онытмасын иде. Фәртович, менә без сезне әйттек, Норлат якташлар җәмгыяте рәисе дидек. Менә Норлат районы үзенең нинди шәхесләре белән горурлана? Әлбәттә, без инде Норлат районы дигәч, мин анда үзем тусам гына да, мин ничектер һәрвакыт горурланам. Әле эшләгән саен горурлык хисләре арта бара. Менә анысын дөресен әйткәндә, мин э, теге ник дигәндә шул ук җырчыларны, шул ук шәхесләрне, язучыларны алганда, менә бүген алыйк менә Тямаев Фирдүсме, Сиринә Зәйнетдинова, э, Рөстәм Насыйбуллинмы, халык аларны ярата. Инде олы шәхесләрдән алганда, Тәлгать Галиуллин менә быел шулай ук аның туганнары, дуслары, аның авыллары, Кечеткән авыллары. Тукай премиясенә лаек булды. Әйе, Тукай премияләренең безнең инде, без аны әйтеп китсәк, кемнедер әйтмәсәк, дөрес булмас. Шуңа күрә алар бик күп дип әйтеп китәсем килә, горурланасы килә. Ә инде безнең Габдулла Кариевның музее булу, безнең райондаш булу, ул безнең шундый горурлык. Әхмәтзәки хәзрәт Сафиуллин, шул ук Күлбай Морасадан. Һәм шул ук вакытта безнең Кизләү мәдрәсәсе анда. Һәм шул ук вакытта анда эшләгән кешеләр, шул ук главалар, Фатыйх Сабановичның күп эшләре, эшләрен күрәбез без. Ул да үзенчә бер тарихның, Норлат районының тарихында бер яңа бит дияргә кирәк, анарга шулай ук аерым рәхмәтләр. Инде актык главаларын эшләгәндә үзләренең менә актык вакытта Ахметшин Алмаз Салимович шул ук Норлат районыннан кайтып эшли, эшләре тоже бик матур гына эшләр бара. Күреп торабыз, шатланабыз, шуңа күрә әйтәм бит, елдан-ел горурлык хисләре арта бара. Фәрит Фәритович, без сезне менә соңгы вакытта ул сезнең хобби инде. Көй язасыз, җырлыйсыз. Менә э, ничектер бу күңелдә туган хисләрне халыкка җиткерү белән бәйле әйбердер инде. Менә бу җырлар кайсы вакытта языла сезнең? Бу э, бизнестан туктап торгандамы? Менә э, күңел тулган вакыттамы? Яисә башка сәбәп бармы җыр язылу өчен? Аны Аны һәрбер иҗат кешесе, шигырь язганны, көй язганны, җырлаганны, аны беркем дә әйтә алмый. Менә мин, алар әйтә, илһам килде дә, илһам китте дә. Ул аны әйтеп булмый. Ул менә аны теләсәң дә, аны язырга, ул килеп чыгарга, килеп чыкмаска мөмкин түгел. Ә, көтмәгәндә ниндидер уйдан, ниндидер нәрсәдән, ниндидер ни. Әлбәттә, мин аны теге эстрада җырчысы, сәхнәдә, зур сәхнәләрдә җырчы түгел. Мин үзем өчен. Ә һәм инде мине аңлаган кешеләр, минем иҗатымны тыңлаган, теге ниндидер бер-ике яхшы сүз әйтсәләр, минем күңелем арта инде. Шуңа күрә мин һәрвакыт Муса Җәлилнең сүзләрен искә төшерәм. Ул бит әйткән, мин үлемнән куркмыйм, мин үлсәм дә, минем шигырьләрем калыр. Минем шигырьләрем калса, аны кеше тыңлар. Минем шигырьләрем тыңласалар, мин алар белән булам да, һәр мин мәңге сезнең белән булам дигән фикердә. Әлбәттә, мин шулай ук бер җырчыларны алсак та, күбесен алсак та, күшләр китеп бара. Мин теге гади җырчылар да, зур шәхесләр дә, ә әмма аларның җырлары да, тавышлары да, шул ук Габдулла Рәхимкуловны алыйк, име, аның бит ул, аның тавышы ул теге кабатланмый дияргә кирәк. Һәм шулай ук теге башка милләтләрне, русларны алсаң да, менә күп кенә җырчы, шул ук безнең бүгенге Салават Фәтхетдиновны, аны, аны бит кабатлаучы булмый беркайчан да. Аның үзенең ние бар, моңы бар, үзенең тембры бар, тембры, тарихы һәм инде ул кеше буларак та үзен ясаган кеше дип әйтәсең. Илһам абый турында әйтәсе дә килми, Әфия апалар турында, Хәнияләр турында әйтәсе дә килми инде. Ул инде безнең йөрәккә кереп калган. Шуңа күрә кемгә ошамый, тыңламасыннар, кемгә ошый, ниндидер авыр вакытларында, ягъни шатлыкларында шул сүзләрдән, ниндидер җырлардан мәгънә табып, күңелләренә җиңеләеп китсә дә, анардан зур мәгънә бар дим. Фәрит, менә сез бит инде аның көен язасыз җырларына бит. Ә башка җырчыларга да тәкъдим итеп карыйсы килмиме? Яисә үзең генә язган җырны үзең генә башкарасың киләме? Юк, юк, мин үзем, әлбәттә, мин әгәр аны бөтен кеше башкарса да, бөтен җырчылар башкарса, мин теге һәрвакыт шатланып аларга бирәм. Андый җырчылар бар, алучылар да бар, клиплар төшергәннәре дә бар. Әлбәттә, ул минем җыр гына булырга тиеш түгел, ул кешенең күңеленә кереп, ә шул кешенең күңеленә кертә торган җырчылар булса, мин бик шат булыр идем. Әйдә, менә бүген хәзер бер клипны карап китик, аннан сөйләшүне дәвам итәрбез. Бәхет кошын кемнәр күрде икән? Кемнәр тотты аның канатын? Шул бәхетне гомер буе куып, Кулларымны мең кат канаттым. Тоттырдымы очты биек биек, Күкләрнең дә җиде катына. Мин дә очтым шул бәхетне эзләп, Тик бәхетле булу хакына. Бәхет кошы нинди илләрдә син? Кай якларда оя өлгерттең? Өметләр сөйгән бик күпләрне Өмет биреп кабат терелттең. Тоттырдымы очты биек биек Күкләрнең дә җиде катына. Мин дә очтым шул бәхетне эзләп, Тик бәхетле булу хакына. Фәрит Фәритович, һәркемнең бәхет кошы булырга тиештер инде ул. Бәхет кошы кулда булмаса, кеше бәхетле була алмый торгандыр. Менә сез бүгенге көндә бәхетлеме? Мин бик бәхетле дип үземне саныйм. Чөнки менә бүгенге яшькә җитүе үзе бер бәхет. Икенчедән, җәмгыятьтә, дәүләт күләмендә дә, халык арасында да менә шулай үземне, үземнең урыны табып, үземнең кешеләремне күреп, әле ниндидер булса да үземнән көчемнән килгән хәтлек ярдәм итергә, үземнең тәҗрибәмне шунда кертергә мөмкинчелек булу, ул анардан да зур бәхет юктыр. Ә калганы инде ул кешегә һәрвакыт нәрсәдер җитми, ул инде җитсә дә, ул теге бик нормальный рәвеш түгелдер. Шуңа күрә без күреп торабыз, безнең олы кешеләрдән, олы шәхесләрдән инде дәүләт күләмендә, дөнья күләмендә кеше бит актык көннән нәрсәдер тырыша, нәрсәдер эзләнә. Шуңа күрә ул туктап калырга тиеш түгел дип уйлыйм инде. Инде без Бөтендөнья татар конгрессы дигәндә, без инде шул милләтебез белән бергә эшләргә, чынлап та теге сүздә генә түгел, ә менә үзебезнең тормыш тәҗрибәсе белән дә шунда үрнәк күрсәтеп, бер-беребезгә дияргә, мин генә түгел, ә менә бер-беребездән яхшы якларны алып, киләчәктә менә бар иде шундый кешеләр, бар идек без дип үкенечкә калмасын дип тырышырга кирәк. Рәхмәт, Фәрит Фәритович. Менә без сезне беләбез, сез иганәче икәнегезне дә беләбез, ярдәмегезне дә беләбез. Татар матбугатына ярдәм иткәнегезне дә беләбез. Менә бу эшегез дәвамлы булсын. Моның өчен сезгә Ходай Тәгалә сәламәтлек бирсен, тынычлык бирсен. Иҗатыгызда уңышлар, яңа җырларыгызны э, күрергә язсын. Менә 53 җырдан торган дискыгыз дөнья күргән. Әле бусы ахыр чик булмасын, Алла бирсә, аның дәвамы булсын. Очрашып, аралашып торыйк. Уңышлар сезгә. Алла бирсә. Мин дә сезгә бик зур рәхмәт әйтәм һәм форсаттан файдаланып, Бөтендөнья татар конгрессына, җитәкчеләренә, халкына, әгъзаларына һәм инде бөтен регионда булган безнең татарларыбызны менә үтеп бара торган Сабан туйлары белән тәбриклим. Чөнки Сабан туй ул безне берләштерә торган зур бәйрәм. Аны кайсы вакытны күбесе әйтә, кирәкмидер дә дип, андый бәйрәмнәр дә булмаса, әле бит ул бөтен халыкта да андый юк. Шуңа күрә бәйрәмнәребез матур үтсен, җәйләребез матур булсын, көзләребез уңышлы булсын. Киләчәктә дә менә шундый бай, матур, тәртипле милләт булып яшәргә насыйп итсен. Амин. Бүген безнең очрашу урыны Казан тапшыруының кунагы, Бөтендөнья татар конгрессының Казан бүлеге җитәкчесе, меценат, автор-башкаручы Фәрит Мифтахов булды. Ә мин Гөлназ Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.